Һәм шулай ук чираттагы бидгатьләрнең берсе ул да булса Мигъраж киче. Шул намаз вакытларында карадым 21 мартка туры килә икән. Мигъраж киче 27 көн Раҗаб аеның Әл-Исра вәл Мигъраж дигән нәрсәне һәммәгез дә белә инде, мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бер төндә Мәккә шәһәреннән Бәйтул Мақдискә, Иерусалимгә килеп җитте һәм шул ук төнне 7 кат күкләр өстенә менеп Аллаһ Тәгалә белән сөйләште. Һәм шушы көндә Аллаһ Тәгалә аңа безнең уммәтебезгә 5 вакыт намазны фарыз кылды. Һәм менә шул кичәне Аллаһ әйтләренә Мигъраж киче дип ул көнне инде ураза тоткан булалар, төрле салаватлар, зикрләр әйткән булалар, кишләрен инде теге җырлыйлар, бийләр, нишләсеннәр инде теге нашитлар, бәйрәм бит. Әмма дә ләкин моның асылы юк безнең динебездә, мөхтәрәм. Беренчедән, ярар, сез Мигъраж дип бәйрәм итәсеңез, сахабалардан бер нәрсә киләме? Пәйгамбәрбез үзе бәйрәм иткәнме моны? Сахабалар моны бәйрәм иткәнме? Менә син мин Абу Ханифа мәзһәбендә дип әйтәсең. Абу Ханифа бәйрәм иткәнме моны? Башка имамнарыбыз моны бәйрәм иткәнме? Юк, әлбәттә. Һәм галимнәр уртак фикердә. Мигъраж кичәсе бөтенләй әле Раҗаб аенда булган дигән бернинди хәбәр дә юк ди. Сахих булган хәбәр юк. Әле бөтенләй бу Мигъраж Раҗаб аенда булганмы әле, юкмы? Билгеле түгел бөтенләй, субханаллаһ. Әгәр дә бу зур мәгънәгә ия булган булса, Аллаһ Тәгалә моны саклар иде. Моның көнен саклар иде, датасын саклар иде. Әйе, сүздә юк, бу көнне зур гыйбадәтләрнең берсе намаз фарыз ителде. Әле аның намазның биеклеге дә шунда, ул бернинди арадашчыларсыз, башка бит әхкамнар Җибраил фәрештә аша инде. Арадашчы аркылы, намаз Аллаһ Тәгалә турыдан туры пәйгамбәребезнең үзенә саллаллаһу алейһи ва саллям әмер итте. Әйе, бу зур вакыйга, әмма дә ләкин зур вакыйга дип моны җырларга кирәкме, биергә кирәкме, уразалар тотарга кирәкме бу көнне? Юк, ни өчен? Чөнки пәйгамбәребез дә эшләмәгән, сахабаларыбыз да эшләмәгән, имамнарыбыз да эшләмәгән. Һәм бу көн әле Раҗаб аена карый дигән бернинди сахих дәлилләр дә юк. Шуңа күрә бу да бидгат була, мөхтәрәм җәмәгать.